Нәрсә ул IT технология? Яңа әберләр, кешеләр ясый торган яңа әберләр. Технология — это, например, интернет, телефон, планшет. Рәхмәт тулы җавабың өчен, Зәримә. Иннополис шәһәре Татарстанда бар. Югары Асланда янда ашарга китерә торган пиццалар, роллар китерә торган кешеләр түгел, кешеләр китермиләр анда роботлар китерәләр. Ә синең ноутбугың бармы? Апайныкы бар, әтинеке бар, тик ул сүндерелгән, аны кабызып булмый. Сиңа кабызырга ярамый. Аны кабызып та булмый. Ул ватык. Әйе. Әйе. Юк. Компьютер кемдәрдә барсын өйдә. Обыда. Әйе. Ә телефоның? Әйе. Ну, ул әнинеке шикелле. Ну, iPhone түгел, әнинеке шундый смартфон. Кемнәр шалтырата сиңа? Они эти Алма, Пащища, Апай. И анда всякие дали родственники. Апайлар белән сөйләшәм. Алиса белән син дусмы? Мин Алиса белән дус. Сез аның белән аралашасызмы? Мин сөйләшәм аның белән, ул сөйләшми. Мин кичкенә вакытта сөйләштем. Мин аңа әйткәнем, син кая тудың? Ул әйтте, Чувашия Республикасы, Чебоксар шәһәре. Юк. Алиса, привет. Ул сиңа җавап бир. Әйе. Какой-то программа тегендә, которую сине даже слушать итми, тыңламый сине. И икенче әйберне итә. Мин бераз аны алдым да әйттем, анда нәрсәдә. И ул бернәрсә тормады. Мин аңа мультиклар кайсы килсә, планшеттан әйтәм. Син аңа нәрсәләр дип әйтәсең? IT технологияләр кемнәргә кирәк? Что уберечь природу? Балага. Заводларда. Мусорларны җыябыз да янара. Аны икенче әйберләргә итәбез. Әгәр дә син Илон Маск шикелле, яки Железный человек шикелле бөек уйлап табучыларның берсе булсаң, Технологиялар. Чтобы алар күзенә бетермәделәр, и телефон можно было аларга. Мин ясаган шундый машина аңа бизнес сорауга кирәкмәс. Ул шундый мульный пузырьларда йөри. Шәһәрләрегезне ясасагыз килсә ясагыз, но природага тимәгез. Урманда чтобы не мысли. урманда шүпләми торган, Булды. бөтенегез белән ничә бала кырдыгыз, бөтенегез дә экология турында кайгыртасыз. Бу бит яхшы, бу сөендерә. Урманда шүпләми торган технология. Бу нинди технология булачак бу? Чиста технология. Иң мөһиме технологиягез чиста булсын. Калганы бушлык. Зур рәхмәт сиңа. Сезгә рәхмәт. Сау бул. Выз.